Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнен Иске Кулатка районы Карамалы авылында туып үскән хөрмәтле сыйныфташыбыз Альмятов Рива Мөнир улы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Карамалы авылының 8 еллык мәктәбендә бергә укыган сыйныфташлары һәм якын кешеләре улы Айрат, кызы Ләйсән гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 60 яшьлек юбилей ул сокланырлык та, горурланырлык та гомер тантанасы. Кадерле дустыбыз, сөекле әткәебез үзенең язган гомер юлларын лаеклы килеш, сынмый-сыгылмый үтеп, олы хәрефтән әти дә, бик кадерле бабакай да булып үтә алды. Инде ничә еллар мәктәпне тәмамлаган булсак та, без һаман аны тик җылы сүзләр белән, бары уңай яктан гына искә алып яшибез. Гомумән сыйныфыбыз дус булганга, барыбыз да бер-беребез өчен бик кадерлеләр. Безне бит шул кадәр матур хатирәләр бәйли. Гомере буе бала чактан ук Рива Мөнировичка бар яклап та ышанып, таянып яшәргә мөмкин иде. Шуңа без аны һәммәбез дә бик кадерлибез. Газиз әткәебез, хөрмәтле дустыбыз. Әлеге 60 яшьлек билгене курыкмый атлап, алга таба нык адымнар белән барырга телибез. Үзең белән бергә алга сине бары иң матур истәлекләрне, туплаган олы тәҗрибәңне генә алып бар. Анда сине олы бәхет, шатлыклар көтсен. Бүгенге какшамас сәламәтлегең синең белән бергә 100 яшеңә кадәр атласын, йөрәгең һәм күңелең мәңге яшьлек илендә булсыннар. Алтын кулларың исә һәр вакыт бар техниканың да йөрәген тыеп, матур эшләргә насыйп әйләсен. Бушка гына әйтмиләр иде бит авылдашлар. Әгәр берәр нәрсә җимерелсә, һамай оныгы Рива самолет та җыя ала дип. Юбилеең белән сине кадерлебез. Якыннарың, балаларың, үлеп сине яраткан оныкларыңның, чын дусларыңның җылысы гомерлеккә җитсен. Алда бүтән кайгы хәсрәтләр, борчу сагышлар сине тапмасыннар. Раббым, бәхет кышы баш очыңа кунып, бүтән ташламыйча синең белән бергә атласын. Без барыбыз да сине бик яратып, хөрмәтләп, кадерләп кенә яшибез. Дустыбыз, сыйныфташыбыз 60 яшенә җитте. Шуңадыр кар болытлары бүген сибелеп китте. Кыяш елмайып карый да сине кытлаган була. Шөкер Алла, яннарыңа бала оныклар тула. Шулдыр ул бит бу дөньяның иң олы сөенече. Я соң Раббым, булмасын ул бүтән бер көенече. Бер карасаң, 60 яшьтә олыгая кешеләр. Икенче яктан карасаң, без бит дәртле, көчлеләр. Иң мөһиме һәр вакытта йөрәк яшь булып калсын. Юбилеең йөрәгеңә олы сөенеч салсын. Барыбыз да ихлас килеш бүген сине котлыйбыз. Бүләк итеп юбилейга матур җырны юллыйбыз. Хөрмәтле Рива Мөнирович, юбилейлы туган көнегез мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Gümürler ağa su gibi Ütte yaşlığım jilken enerjiği Sonla bu
Rahmet Xudayga, rahmet dünyaga, suygan yarıma, tuğanlarıma. Yaşaysak ile dostlar bulganda,